Қазан сөйлей. Хайырлы күн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Башкалабызда көндезге сағат 10. Сіз Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлайсыз. Әдәби драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хәзер без сезнең игътибарга грузин драматургы Надар Думбадзеның «Мин кояшны күрәм» дигән әсәре буенча эшләнгән радиопостановканың беренче өлешен тәкъдим итәбез. Инсценировка авторы Дилүс Ильясов. Рольләрне Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкара. Сасоя Флора Хамитова, Хатия Наиля Гәрәева, Бижан Шаукат Биктимер, Кето Гөлсем Исангулова, Датико Дилүс Ильясов, Анатолий Ирек Бахман, Ливан Рауль Шарафи, Зосиме Габдулла Фатхуллин, Лука Фатых Кульбарисов, Надар Асия Галиева, Кишвар Әнвар Габайдуллин, Асало Госман Ахмаджан, Акверине Асия Харисова, Эдемика Дания Нурлы. Калган рольләрдә артистлар Мәсгүдә Хайруллина, Роберт Әбүлмәмбәтов, Рәсим Салах, Шакир Харисов һәм башкалар. Радио тамаша магнитофон тасмасына 1970 еллар башында язып алынган. Мин сезгә туган авылым кешеләре, үземнең дусларым турында сөйләмәкче булам. Безнең авыл зур түгел. Балконга чыгып ятсам, бирдән бик күп җирләрне күреп була. Әнә, уң якта, уч төбендәге кебек, Виссарион абыйның йорты. Анда Хати тора. Хати минем яшьтәш. Без аның белән мәктәпкә бергә йөрдек. 6нчы класста артқы партада бергә утырдык. Ак цифрлы тигезләмәләр язып тутырылган ялтырауыклы кара тактага бергә карадык. Ләкин Хати аларны күрми. Ул бер кайчанда, бер нәрсәдә язмый. Бары тик тыңлап кына утыра. Һәм барысында хәтерендә калдыра иде. Хати тумыштан сукыр. Шулай булса да, ул безнең класстагы иң матур һәм иң акыллы кыз. Уң якта авыл өйләре һәм юл. Бу юл еракка китә. Аның очында кояш. Ул түгәрәк зур җиз патмос кахшашлы. Иренеп кенә җир читенә төшеп бара. Супса үзәнендә йортлар кызгылт нурга манчылганнар. Сасо! Эй, Сасоя! Нәрсә? Апа, өйдәме? Бу Датико, безнең бригадир. Нәрсә йөри ул безнең йорт тирәсендә? Яратып бетерми мин аны. Исәнмесез? Исәнме? Датико? Мин Сасоя кылдым. Сугына бирши миңа. Хәзер. Киталар. Утыр, Датико. Рәхмәт, Кито. Мә. Рәхмәт. Салкын. Тәмле су. Тагын салыйммы? Рәхмәт акылым. Артык шәсем килми. Сасоя, карап кер әле. Кем итер анда? Күршәте. Үскәнем. Урамга чыгып тор әле. Синхар. Бер генә минутка. Кетага сүзем бар иде. Сүзең бар икән, минем алда әйт. Һәйбәт. Син нәрсә? Олыны кешедән айыра алмыйсыңмы? Әллә кунакны хөрмәт итә белмисеңме? Көн саен килгән кунакны күргәнем юк иде әле минем. Җитәр дим, Сасоя. Мин бригадир. Шулай булгач, теләсә кайсы йортка, теләгән вакытында керә алам. Мин дә шулай дим бит. Теләсә кайсы йортка керә аласың икән, инде башкаларга юл тот. Сасоя. Кито. Нәрсәгә дип кабарынауың, ә? Төрләй тотып ашарга әзер.
Нәрсе әйтергә теләгән идең соң, Датико? Без иртәгә мэрияга кукуруз китмәннәргә барабыз. Энекәшеңне безнең белән җибәр әле, Кито. Аңладыңмы инде нәрсәгә кергәнемне? Аңладым. Ярый, мин киттем. Таң белән почтамда җыелабыз. Шунда кил, Сасоя. Эх, егеткәй, минем белән талашырга ничек уялмыйсың? Нәрсә бүләсебез бар безнең, ә? Я. Татылаштыкмы? Без синең белән талашмадык та. Хезмәт көнен зурларга язган кебек язармы? Хәерле кич. Хәерле кич. Сасоя. Әйдә, йокларга вакыт. Апам. Бригадир Датикога ни кирәк аңа? Нигә көн сайын килә ул безгә? Белмим, үскәнем. Апам. Нигә син кияүгә чыкмыйсың? Апам дим. Берәү дә алмый. Синең апаңны берәү дә ошатмый. Дөрес түгел. Син барысына да шыйсың. Ә Датико сине ярата беләсең килсә. Һәм син минем аңа чыгымны телисеңме? Юк. Теләмим. Ярар. Хәзер йокла инде. Мин йоклап китәм. Һәм төш күрә башлыйм. Апам ширкәү алдында басып тора имеш. Үзе нәфис, озын буйлы, шибәр, ак туй күлмәге кигән. Авылыбызның барлык ир заты апам алдына тезелгән. Мин аңа кияүгә чыкма дип ялварам. Ул ак туй күлмәген сала, мине җитәкли һәм без бергәләп өйгә кайтып китәбез. Уяндым. Шыпырт кына торып киендем. Йоклаган апамның битеннән әкрен генә үптем һәм кухняга чыгып ашамлыкларны сумкама салдым. Аннары судан китмәнемне алып, почта янына йөгердем. Мин килгәндә инде безнең бригада кешеләре җыелып беткән иде. Китмәннәренә таянганнар да башларын югары күтәреп, багана башындагы иске репродукторга карап, бар да тып-тын торалар. Говорит Москва. Сегодня 22 Исәнмесез? Исәнмесез, кешеләр? Ни булды, Герасим абый? Асал абый, кешеме син юкмы? Әйт инде, ни булды? Сугыш, Сасоя. Сугыш. Нинди сугыш, Асал абый? Сугыш. Кеше үтереш, кан кыйыш. Аңладыңмы? Кем белән сугыш? Германия белән. Әткәй, әниксе янына җибәрмәyin син аны, әткәй. Ярыймы? Юк, улым, җибәрмәм. Маргарита, әткәйне ташлап китмә. Ялгызын гына калдырма, яме. Ярый. Җылама. Ярый, Марго, җитә. Сугышка бер мин генә китәмбез. Каран улым, җылама. Каран улым. Үзебезнең асал нәселен ятка калдырма. Коркма, әткәй. Менә Гитлерның башына алып кайтырман, күрерсең улыңның кем икәнен. Марго. Син үз башыңны алып кайт, улым. Миңа ул кадерле. Син улым, башыңна күптән күтәрмә. Озын кыш минактан күренә.
Ул каһәр су кырларының полис астына куйма башы. Ярый инде әле җитә. Җитәр димә. Анага балага сиз. Мин әйткәнне онытма, Сасоя, Нәрсә, Лука абый? бу малай белән ништем инде мин, Нәрсә булган, Лука абый? Барсың да чәчләрен кыркашаклар. Чәчләрне безнең мәктәптә дә кыркалар да. Сәлам, Герасим. Сәлам. Җыендыгызмы? Күрәсең ди. Герасимның ярыйны ачмасаң, кызы кала. Ә минем кемем бар? Саклап кайталар алар, Лука абый. Барысы да кайтмас шул, Сасоя. Барысы да кайтачак. Анзо! Китәсеңме, Анзо? Китәм, Сасоя! Кайтасың бит син, әйеме, Анзо? Ничек итеп кайттың инде? Кайтам. Ә син, Кукура! Мин дә кайтам, Сасоя. Ә син безнең белән китмисеңме ни? Кем аны? Аның бит әле буррасы да китмәгән. Синең менән китмәгән ул. Үземнең барасым килми әле. Сасоя, кара әле, күпме кыз калдырабыз сиңа. Син бу кәҗәләргә күз кулак бул. Шакаллар ашап китмәсен, юкса кайткач ирегне тунарбыз. Караны, Сасоя. Шакалларның барысы бүген китеп бетә бит. Кем ашасын аларны? Сасоя. Акыллы. Кил монда. Нәрсәдә, Тико? Менә. Апаңны сакла. Син бит ир кеше. Син әйтмәсәң дә саклармын. Үзем дә беләм. Апаңны ничек яратканымны беләсең бит. Ә мин аны синнән дә артык яратам. Мин тиздән әйләнеп кайтырмын. Сасоя. Аннан соң инде без гел бергә булырбыз. Бар да әйләнеп кайтыр. Барысы да бергә булырлар. Бар да әйләнеп кайтмас. Менә күрерсең. Кайтырлар. Машиналарга утырыгыз. Антур, китмә! Кирәк бит әле. Мәхрәтләренә саласыңмы инде, Онытма. Ул каһәр су кырларының полис астына куйма башы. Улым, ирмә хат язып бергәме? Акыллының Кукура. Улан, сакла. Кушылма. Ялгыз калганыңда кушма. Командир! Узгаласың мен әллә йөрәгең юкмы синең? Ничек түзеп тормак кирәк бу тормашага? Утыр инде, Амиран! Син саулашкач, я сугыш бетеп куяр. Кушыгыз, авылдашлар! Машиналар кузгалды. 10 йөк машинасы безнең абыйларыбызны, әтиләребезне алып китте. Ә без, балалар, аналар, хатыннар, сеңелләр юл шитендә басып калдык. Үлән өстендә ятимнәр кебек инструментлар ята. Карт капельмейстер йөзен куллары белән каплаган. Аның брешеп калган гәүдәсе калтырана иде. Мин бу көнне гомеремдә беренче тапкыр шул кадәр күп кешенең йөзендә яшь күрдем. Кайгыны белдем. Елаган апамны күрдем. Бу көн миңа ком өстендә вак-төяк балык, кабырчыклар, әкәм-текәмнәр һәм шуп-шар калдырып шигенгән диңгезне хәтерләтте. Мин үзебезне диңгез ярында утырып калган шундый балыклар, кабырчыклар һәм җыен шуп-шар итеп хис иттем.
үзеңне. Кукуга! Barda aylanib qaytar! Arsida qaytmaz! Қушығыз! Ауылдашлар! Сугыш авыл кооперативында буп-буш калдырды. Прилавкадан әкренләп шикәр, шырпы, май, сабын, икмәк, керосин югала башлады. Ахырдан сатучы ласа үзе дә юкка чыкты. Кырларны шүбүләне басты. Тегермәннең бер шатагы туктады. Күпләрнең ягарга утыны бетте. Караучысы булмагач, виноград куаклары кырды. Зурларларда он бетте. Тора-бара кыл иләк тәсиләк күренә башлады. Бер вакыт төнлә белән безне йокыбыздан үзәгезгеч тавыш уятты. Сугышның 30-нчы көнендә урамнан кара киемле беренче хатын узды. Вакыт уза торды. Сентябрь килеп җитте. Сентябрь гадәттәгечә икелеләр, өчлеләр, сиздерми генә бишлегә төзәтелгән дүртлеләр алып килде. Элеккечә үк апам грузин теле укыта. Элеккечә үк Хатия минем белән утыра. География укытучысы элеккечә үк дәресне генә әзмәгез, тәнәфескә чыккач, мин сезнең белән күз бәйләш уйнармын дип ялвара. Рус теле укытучысы минем фамилиямны әле дә булса дөрес әйтергә өйрәнә алмый. Күрер күзгә бер нәрсә дә үзгәрмәгән кебек. Әмма укытучыларның барысы да ябыгып калдылар. Безгә тагын бер предмет, хәрби эш өстәлде. Һәм яңа укытучы Хәсән күле янындагы сугышта катнашкан Леван Гурилица килде. Беренче дәрескә ул тулы формадан, йылдызлы фуражкадан, яшел шалбардан, култык астына плакат кыстырып, иңенә противогаз асып килеп керде. Смирно! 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 Вольно! Sosa. Sosoydu. Нәрсә эшләде ул? Плакат кадаклады. Анда нәрсә ясалган? Берни дә ясалмаган. Кызыл хәрефләр белән үлем фашизмга дип кенә язылган. Ә ул аны плакатсыз гына әйтә алмыймыни? Мин анысын белмим инде. Инде хәзер таныш булайык. Мин Леван Гурилидзе. Фамилияңыз бик тә шәп икән. Ул нинди сөйләшү? Хәрби яшь тәртип ярата. Тәртипне аны ботаника дәресендә яраталар. Моны сезгә кем әйтте? Ботаника укытучысы. Утар. Мин нәрсә яратам? Мин тәртип. Чебенешканны ишетерлек тынычлык яратам. Тагын нәрсә яратам мин? Пишкән бәрәңгеме? Кем әйтте моны? Шуны исегездә тотарга тиешсез. Мин укытучы булып тумадым. Сезнең яшьтә кем идем мин? Сезнең кебек үк җиңел акыллы, аңгыра идем. Сез әле хәзердә бик яшь күренәсез. Аннан китапларга ябыштым. Китап укый кеше булдым. Мин укытучы түгел, танкист. О, карасин аны. Башка педагоглар кебек дип уйламагыз. 7 кат тирегезне тунармын мин сезнең. Монсы безнең өчен яңалык түгел. Взводның аварандагы функцияләрен тасвирлауга күчәм. О! Фашистлар взводы. Ой, бәхетсезләр. Безнең башка да кара көннәр килеп җитте. Монысы безнең взвод. Теге якта алар, бу якта без, уртада елга. Син теге як ярда, а мин монда, уртада елга. Нинди шигырь ул тагын? Вожап шагылы. Утар! Әйтик, мин немец. Мин хәзер нишлим? Кем әйтә? Акыр белән такталар хаклыйсыз. Утар! Ныкталар куясыз. Атасыз. Исемең ничек? Сасая Мамаладзе. Молодец, Сасая Мамаладзе. Әйе, мин атам.
Безнең взвод окопларда ята һәм каршы якка баш күтәргә дә ирек бирми. Дошман өстәмә көчләр сорый. Хәзер мин нәрсә эшлим? Хәзер сез кулыгызны әйләндерәсез һәм улыйсыз. Утыр! Карале, сеңлем. Утыр, сеңлем, утыр. Алай читкә карама, миңа таба кара. Сиңа әйтә, Хатия. Ни булды, балалар? Күрмим мин, абый. Сез нәрсә, миннән көләсезме? Юк, абый, мин чынлап та күрмим. Исемең ничек синең, сеңлем? Хатия? Утыр, сеңлем, утыр. Мәктәпкә кем йөртә сине, Хатия? Сосо? Мин үзем дә килә алам. Минем дәресләргә йөрүдән азат итәм мин сине. Бүгеннән соң килмәсәң дә була. Ә минем сезнең дәресне тыңлыйсым килә. Әтиәнең бармы синең, Хатия? Әтием генә бар. Бөтенләй күрмисеңме син? Бөтенләй. Бер нәрсәндәме? Мин кояшны күрәм, абый. Ә Батуми да врач әйтте, кояшны күргәч, мин синең күзләреңне ачам диде. Әлбәттә ачар. Хәсән күл янында мин дә сукрайган идем. Бер нәрсә дә күрмәдем. Ә кояшны күрә идегезме, абый? Кояшны күрә идем. Дәваладылар минем күзләремне. Мин дә кояшны күрәм бит. Ярый, ярый. Дәресләр бетте? Таралды балалар. Нишләп әле болай бик тынып калдыгыз? Хушыгыз. Хушыгыз китапка. Хушыгыз. Сосой, хуш. Анико. Хушыгыз. Тын гына таралдылар. Кызык. Бүген безгә беренче тапкыр хәрби эш дәресе булды. Безгә яңа укытучы керде. Ничек соң? Ошадымы ул укытучы сезгә? Барысы да аның кебек булса икән. Әйдәгез. Кайтабыз, балалар. Хәрби эш дәресе дисезме? Яхшы. Яхшы. Сугышта безнең авылдашлар ничек икән? Сосоя, минем апаң белән сөйләшеп аласы сүзем бар. Менә ничек? Сыр? Миннән? Ә син бар. Күп сөйләшеп торма. Хатын-кызлар сүзен ир кешегә тыңларга ярамый. Рахим итегез, сөйләшегез. Нишләвең бу, Хатия? Бүген бөтенләй йоклый алмадым мин, Кето апа. Нишләп? Әллә бер хәл булдымы? Кичә тегермәнгә барган идем. Тегермәннән чыктым да, куаклыкка менеп хәл алырга утырдым. Ул минем янга килде. Кем син ди? Кем? Мин Хати дидем. Нишләп төнлә сөйрәлеп йөрисең син ди? Минем өчен көндә төндә барбер Датико дим. Датико? Ахмак, каян килсен ул монда ди? Тараси Андзидзу мин ди. Бәлки, ул чынлап да Тараси булгандыр, Хатия? Мин бүген Тарсиларда булдым инде. Соң? Тараси 3нче көн инде авырып ята. Хатия. Хатия. Хатия! Нәрсә булды? Апага нәрсә дип әйттең син, ә? Мин... Апа! Хатия, әйт хәзер үк. Мин бит белмәдем. Ул шатланыр дип... Ул борчылды. Борчылды гынамы соң? Ул җылый. Нәрсә дип әйттең, Хатия? Әйдә сезгә. Син кермә. Мин үзем генә. Кем аны? Бу мин, Хатия. Хатия, Кето апа. Кето апа, гафу итегез мине. Мин ялгыш ишеткәнмен икән. Юк, ялгыш. Менә әле хәзер дә колагымда яңгырап тора. Ул аның тавышы түгел. Дөресен сөйлисеңме, Хатия? Хәзер дөресен сөйлим, Кето апа. Урамда сөйләгәндә ялгышканмын. Ант ит, Хатия.
нәрсе белән ант иттем, китапа? Әниең белән ант ит, Хатия. Әнием кабере белән ант итәм, китапа. Сиңа шулай тыйылды гынамы, Хатия? Шулаймы, Хатия? Ай, балакайым. Ничексең? Ничексең алай? Хатия. Апам Хатияны кочаклап алды. Аннары кисәк йөзен куллары белән каплап, йөгереп тургы бүлмәгә кирип китте. Хатия балконга чыкты. Һәм балкон баганасына таянып, тынып калды. Мин аның битенә карадым. Ул елмая, ләкин аның йөзендә бу кадәр газапны әле минем бер кайчан да күргәнем юк иде. Төнлә белән балконда нәрсәдер шалтыраганга уянып киттем. Апам куркынган күзләре белән ишеккә карап, караватта утыра иде инде. Аркылы биккә бикләнгән ишекне кемдер тышкы яктан кат итеп бетә. Ишек шыгырдый, ләкин бирешми иде. Бераздан сак кына тәрәзә шакылдаттылар. Сасая, кел минем янга. Кем бар анда? Тико, аша ишекне. Кем син? Мин, Тико. Кем? Тико, аша ишекне. Мин бу, Тико. Нетико. Нинди Нетико? Тико инде. Әллә булмыйсыңмы? Әйтәсе сүзем бар дисеңа. Нетико фронтта? Аның монда булуы мөмкин түгел. Аш, юкса ишекне бата. Сасая, лампаны кабыз. Аш. Сасая, ач ишекне. Бисәбез. Китап. Нәрсә кирәген шуннан гына әйт. Сиңа ни булды? Китап кадәр. Сине күрмәгәнемә күп гомер узды. Шунда гына тор. Нәрсәгә ул кадәр апарышта калдыгыз? Әйтте бит мин сезгә. Озакламый кайтам дип. Әйттем бит, шунда гына тор. Юкса күршеләрне чакырам. Я кышкы, җи бөтенесе. Мин бер кемнән дә курыкмыйм. Синең өчен барысында ташлап кайттым. Шулай булгач, уят түгел миңа. Ишетәсеңме? Куркуыңнан кайткансың син. Синең өчен кайттым. Син кайтардың мине. Бер кемнән дә курыкмыйм мин. Алайса, бу мылтык, бу револьвер нигә кирәксең? Нигә урманда качып ятасың? Закламый качма. Нәрсә көтәсең син? Кето, син акыллы бит. Сугышта оттырганыбызны аңлыйсың бит. Әле син шуны көтәсеңме ни? Минем эшем барбер. Минем эшем җир. Җир булганда нигә дип үләргә? Үз үлем белән үләргә. Синең белән бергә булырга телим мин. Озакламый бездә беркем дә аерылмас. Ишетәсеңме? Нетико. Куркаклыкта берәү дә гаеплый алмый мине. Ләкин беркемнең дә мәгънәсезгә үләсе килми. Ярый. Әйтик, мин үтерделәр ди. Шуннан ни? Шуның белән эш төзәләме? Якын килмә. Берәү дә минем кем булганымны, нәрсә булганын да искә алмаячак бит. Хәзер нәрсәсең син? Хәзерме? Хәзер мин политик. Беләсеңме кем? Төнәнче дезертир син. Башка берәү булса, бу сүзләрең өчен кайнар кургашымны кызганып тормас идем. Атаң белән анаңны нишләткәннәр уныттыңмы ни? Мин ятип калдырдыммы сине? Анысы синең эш түгел. Нәрсә беләсең син тышкан баласы? Атаң юкка гына халык дошманы булган дисеңме? Син үзең ул халык дошманы кашарат. Әтимне белгән бөтен кеше аны чын кеше иде ди. Әй! Кето, аш кеше ипи турында хыялланган кебек. Мин синең белән очрашу турында хыялландым. Елма инде бер генә тапкыр булса да. Яратасың бит син мине, Кето. Яратасың. Син бары тик минем кайтуымны белерләр, мине эзлиләрдер дип кенә куркасың. Ярдәм итсәң алайса менә, миңа яшерергә. Син дә кайгыртмагач, кем генә кайгыртсын минем турда. Баштарак яшереп ятырмын. Аннары инде
Күз күрер? Шулай. Аш мине. Бирегез әле ашарға берәр нәрсә. Безнең дә ашыйсыбыз килә. Бер сынык икмәк кызганасызмы? Безнең итебез дә ашланулар дәрәҗәдә булса, аңа бирер идек әле. Апаңа рәхмәт әйт, мәхлук тәкәббер. Ул булмаса миләрен каминдагы утлы күмер өстендә кызар иде. Алай бик батыр да, йөрәкле дә булгач, нишләп соң син урманда кашып ятасың? Синең кебек елан баласы яшәргә дә, үсәргә дә тиеш түгел. Әгәр инде үсеп кеше буласың икән, карарбыз. Ничек шатланып пуля астына барып керсең икән? Кермә. Хәерче кебек төннәрен бер кисәгә пителәнеп йөрмен. Сасоя, шыгырымнан чыгармадың. Үкшәңне күтәр, ни калган сиңа бездә? Сиңа килмәдемме? Апам сине яратмый, кит bundan. Апаң ярата. Син яратмыйсың. Элек тә яратмыйдың син мине. Синең куркак хашарат икәнеңне сизенгәнмен. Ах, син җылан баласы. Яратмыймы? Кычкырам. Кычкырасың? Куркасыңмы? Курыкма. Кычкыр. Җи халыкны. Тотсыннар мине. Япсыннар. Хәзер инде мине теләмисеңме? Башымны ашадың да, хәзер инде куасыңмы? Я, әйт. Әйт бер сүз. Юкса үз-үземне битерәм. Гайбы синең өстеңә төшсен. Әйт! Ким апама хашарат? Югал моннан. Ах, син кешек. Үтердең баланы. Курыкма. Үлмәс. Нишләттең син минем сасоемны? Яхады, нишләттең? Кито! Кито! Куй балтаңны. Нишесің сен? Кито! Әлі акылдан шаштыңмы? Хәзер үк чыгып кит! Чыгып кит! Beni ortam yok. Gitti mi? Gitti. Sen soyun benim. Yılan. Датиконың безгә килгән көннән бер кадәр вакыт узды. Бер көнне иртүк мин уянып урамга чыктым. Урамда тынлык. Мин уйланып капка янындагы ташка утырдым. Кем ул? Иртәдән? Бу бит Бижан. Сез әле аның белән таныш түгел. Ул Бижан Исадзының бала чагында бәхетсезлек була. Һәм аны бүген дә эзәрлекли әле. Малай вакытында Хисар бакчасындагы зур агачтан груш урлаганда ул басып торган ботаксына. Бижан 2 сажын бийеклектән җиргә егылып төшә. Аның янына йөгереп киләләр. Шигәсен уа башлыйлар. Башына унлап кувшин су куеп, көч хәл белән генә аңына китерәләр. Ул күзләрен ача, аны бер тапкыр ышкылык тотып ала, аннары елмая. Һәм шуннан бирле берәүнең дә Бижанның борын салындырганын күргәне юк. Кара күзле минадора, шайтан күзе дигәсиңа. Кара күзле минадора. Сасоя, исәнме? Исәнме, Бижан? Исәнме, Кито? Исәнме, Бижан? Утын ярып биреймме, Кито? Кирәкми, Бижан? Бик әйбәт.
Тегермәнгә барасың юкмы синең? Yo'q, Birjan. Амыны син дә бигрәк тәшәп кит. Ma, Birjan. Ашап ал. Рәхмәт. Сыерымны, я кәҗәмне дә көтүлеккә куасың юкмы кито? Yo'q, Birjan. Монысы да әйбәт. Ипиеңнең дә, сырыңның да тузы җитенкерән кито. Вакыты шундый. Туз юк шул, Birjan. Мин дә шул хакта әйтәм ич. Бөтен авыл мине дивана дип исәплый. Әҗибегән председатель Кишвардина акылга саный. Нәрсә әйтмәкче буласың, Birjan? Мин шуны әйтмәкче булам кито акыллы каем. Бу кып-коры сары кукурузны чәчкәнче, туз яки шикәр чәчсәң, халык бераз җиңелрәк сулыш алыр иде. Дөрес әйтәмме, Сәсой? Ярый, Birjan. Сәсой. Нигә бригадир Датикога кияүгә чыкмый синең апаңа? Нинди Датикога? Нахмак та инде син. Нинди Датико булсын? Безнең Датикога. Күптән түгел мин аны Сатаплида очраттым әле. Башыннан аягына кадәр корал аскан, сакчы сыман. Мине монда күчерделәр. Монда да фронт. Мин дәүләт эшен эшлим ди. Бу бик зур сер. Бу турыда беркемгә дә әйтмәде. Юкса ди, икебезне дә төрмәгә ябарлар. Шуннан? Нәрсә шуннан? Мин председатель белән теге милициядә эшли торган Бадри кебек берничә ышанычлы кешегә әйттем инде. Алар бит икесе дә партиялар. Кирәкмәгән урында такылдамаслар әле. Анысы минем эш түгел. Хөкүмәт үзе белә ул. Тик минем килүем аның өчен түгел, Сәсой. Шәй плантациялар арасында бер кешем бар минем. Белмим. Аны шунда калдырырга микән? Әллә алып кайтыргамы? Нинди кеше? Ни сөйлисең син, Birjan? Тилесин, Сәсой. Тел белән әйткәнне аңламыйсыңмы әллә? Әнә тегендә плантацияларда бер кешем бар дим бит. Кемсең ул? Мин каян белим? Кемлеген сорамадыңмы ни? Сорадым. Тик ул җавап бирми. Сузылып яткан, күзләрен йомган, кулын күкрәге өстенә куйган да, менә минем шикелле көлеп ята. Туктале. Сулыш аламы? Каян белим димен? Йөрәге тибәме соң, йөрәге? Белмим. Нәрсә генә беләсең соң син, мәхлук? Бүген якшәмбе, иртәгә көн әйбәт торса, дүшәмбе буласын беләм. Ой, һәр суққыры юләр. Әйдә күрсәт, кайда ул? Әйдә, Безнең урамны узып, шәй плантацияларына таба борылдык. Birjan калкулык итәген күзәп чыкты һәм ерак түгел үсеп утырган тунг агачын күрсәтте. Мин тунг агачы төбендә шалкан яткан, кытыш-кыш ябык, үлек йөзле кешене күреп алдым. Карап торуга ул рус кешесе иде. Мин тезләнеп, колагымны аның күкрәгенә куйдым. Йөрәге тибә иде. Бик көчсез, шулай да тибә. Кайчан күрдең син аны, Birjan? Бүген? Иртә белән? Кайда йөрдең соң алай булгач шул гомер? Мин... Я, җитәр, әйдә. Торгызырга булыш. Күрәсең бит, үлем хәлендә. Сәсой, кая илтергә? Игә, безнең игә, әйдә. Birjan баскычтан менеп бүлмәгә керде дә, авыруны минем урынга салды. Апам, аптыраудан зур булып ачылган күзләрен безгә текәп, баскан урында катып калды. Апама нәрсәдер сөйләп утырган Хати да, сүзеннән тукталып, үзенең зәңгәр суқыр күзләрен безгә төбәде. Апам үзен кулга алып, Birjanны Аквилина әби артыннан җибәрде һәм авыруның култык астына термометр куйды. Нинди хәлгә куйдың син мине, Сәсой? Бу кеше минем кулымда үлән итә калса, ни эшләрмен? Ходаем. 46. Менә. Аны мин таптым. Мин? Аягызәле. Рус бит ул. Әйе. Рус булса, аның әһәмияте бармы ни?
Қараңыз әлі. Неге деп күлә ол? Күләрлік міне сенің халің, юләркәй. Сен гүнах қапшығы. Юлер болсаң да бұл кішінің ауру екенін аңларға тиішмейді енді сен. Ауру болғаш, дауала? Дұрыс. Қатын қызлар, бөлмеден шығып тұрағыз әлі. Өлемін? Өлмей. Мен аның тәнін май білен сылайым қазір. Бара шулай, бара шығып тұрыңыз. Бара шулай. Көрәлі, неше қытығы келмей оның, Жетер сен, Бижан. Әйлендіңіз. Хатия, сен неге мұнда? Қазір шығып кет мұндан. Мұнда бет шарайыр ята. Ятсәне, қалай менді сасой? Қазір шығып кет. Сен нәрсе, оның соқыр екенін ұмыттың міне. Шықма қылым, езін кетмесін оның сөзіне. Үсті башы бегірек сәлемі. Юнлерек бірер нәрсе киістірге еді. Хатия, бар, ападан бірер киім сұра. Ярай сасой? Үпкәлетті де башта. Кісәлері біздің магазин шекілі боп-бош екен. Қазір ұйықласын әлі. Бұрышымағыз. Қоплай ұрған білән. Не ішлерге енді? Кім екенін де біле алмайбыз бит. Бірінің документі да жоқ. Аквилина, неше ойлайсың? Тәрелер ме ол? Тәрелейінді ол кето қадірлім. Міне, бұл елқышқа рахмет айтсын. Бижан, сен құтқардың битаны. Мен? Әйе. Қайыры? Исәнмі, егіткәй? Сеңа тұрырға уақыт енді. Тұр дейім. Здрасте, русский. Сестра! Бижан, интектірме кішіні бар. Интектірме, Бижан. Интектірме. Ярай, мен кеттім. Кіріп шығармын әлі ертеге. Мен өз атам сіздің Аквилина. Рахмат сізге. Бек зор рахмат. Сасой, матур ма ол? Білмейм. Бәлки, сақал миық басқан, айырлық түгел. Тыңлалы, Димка, іштәсің сен мені? Сен нәрсе шушында шірге тілейсің ме? Анда соғышта дәшмейсің, шүрлейсің. Доктор, нәрсе дейо? Саташа, тентіретмейік йоқласын. Әйдәгіз. Ауру атна буйы үлім білән тартышты. Тінләрін саташты, бәргәләнді, әкіндізін жерсінген көзләрін түшемге тікіп, харакатсыз ятты. Бижан һәр көн иртән аның хәлен білірге келе, һәм бұлайрақ сөйләнә башлый. Сен нәрсе тұрға жиыммайсың мұны әлі? Көрәсің ме, міскін кето, сенің арқада нешік бітәшіп қалды? Нешік, Әбәркі сенің жырлыйсың келеді? Келемі, yok ма? Русша жырлыймыз ма? Yok, Русша жырлый алмайм шул мен. Рус. Күптән түгел Лука Пацкишвилиның ұлы өлді. Шулай бұлғаш, жырлар шақ мұны қазір. Шуннан соң Бижан шығып китә. Аннары күршеләр керә, врач килә, җәрәхәтне карый, ауруга дару бирә, укол кадый. Көннәр шулай үттеләр. Бер атна узгач, Рус торып утырды. Һәм беренче тапкыр бүлмәне аңлы караш белән тикшереп чыкты. Аннары күзләрен йомды. Аңа сөт, кәҗә сөте кирәк. Ул шундук тереләчәк. Каян аласың ул кәҗә сөте? Әйдә, Минага барабыз. Аның кәҗәсе бар бит. Без Минаның ишек алдына кергәндә, ул искереп беткән себерке белән ишек алдын себерә. Кып-кыска күлмәк кигән бер малай белән бер кыз аның итәгенә тагылып йөриләр һәм туктаусыз мышкылдыйлар иде. Кадалгырлары үзәгемә үтмәк злә. Исәнме, Мин апа? Исәнме, Хатия кадерлем? Сасо, син дә исәнме? Исәнме, Мин апа? Ниемеш, Хатия? Сөт кирәк иде миңа. Зинһар үтенечебезне кире какма. Сөт?
Әйе, кәҗә сөте, ауру өчен. Ах, басқан урнымда жирупсын, Хатия. Бу саранчалардан бірәр нәрсә каламысың? Мискин кәҗәне шул кадәр сыгабыз, ул сык җыярга да өлгерми. Ярый мине, хафаланма. Башка берәүгә кереп калам. Тукта әле, тукта, кызым, тукта. Менә сабыр ит, сабыр. Менә кара, Хатия. Минем кәҗә түгел, суы сыгылган лимон ул. Имшәген тотып кара син аның. Имшәк түгел, тузган мунчала бит бу, мунчала. Ышанам инде мине. Без балаларың барын онытып җибәргәнбез шул. Киттек, Сосая, киттек. Ул көнне без Хатия белән тагын берничә йортка кердек. Ләкин мондый кытлык вакытта кемнән нәрсә артсын соң? Икенче көнне Хатия төш вакытында килеп, серле генә әйтеп, каян кәҗә сөтен алып була икәнен әйтте. Төш вакытында кәҗәләр гадәсен чигәргә су эчәргә төшәләр. Без шүрләндеңме әллә? Әз генә салабыз. Беркем дә сизмәс. Бүре дә тук, сарыклар да исән. Күрсәләр. Син аның тизрәк терелүен теләмисеңме? Хатия белән без Гадасан Шкерга атна буе йөрдек. Кәҗәләр безне күрү белән төрле якка чәчеләләр. Теккә ярдан аска таба атылалар. Без инде берничә күпшин баттык. Игә йоткаланып, теткәләнеп бетеп, әмма һәр вакыт сөт белән кайта идек. Хатия белән без шул хәтле старып җиттек, хәтта кәҗәне барган уңайга да сава башладык. Бу әкәмәтләр тагын күпмегә сузылыр иде икән. Әмма бер көнне кич белән Идимика Гордиладзеның әче тавышы бөтен авылны аякка бастырды. Кемгә кирәкми ул сөт? Иптәшләр, җыелыш ясарга кирәк. Җыелыш. Әйдәгез председательгә. Хәзер нишлибез инде, Хатия? Алып кайткан сөтне апага бирәбез. Китапа. Менә без авыруга сөт китердек. Рәхмәт, Хатия. Хатия? Кулларыңны күрсәт әле. Сосая, син? Ни булды, апа? Кулларыгыздан кәҗә исе килә. Гито! Хәзер үк мәгънәгә җыелышка килегез. Шулай. Санна иптәшләр. Барда килеп бетте бугай. Җыелышның председателе итеп кемне сайлыйбыз? Үзең булырсың. Син бит председатель булып тугансың затем. Шуннан башка бер эшкә дә ярамыйсың. Шәмдә үзең татып кара председательлекнең тәме. Юк инде, председатель булыр өчен генә синең кебек алтын күршем белән бәхәскә керәммесең? Алдан аргасын иде синең белән күршеләр булган көнне. Көн тәртибен уку, Засима. Юкса закка мин таңата бит инде. Яхшы. Җыелышның секретары. Секретарь да үзең булырсың. Бәлки туктагыз әле, бер кеше ничек шул кадәр эшне алып бара алсын дип. Бәлки шыбага салырбыз. Ярар, шыбага утырып. Сен шыбага урына таш ыргытып, башыңны шуның астына куй. Тик җыелышына башлайды дим һә. Менә шулай иптәшләр. Кадерлем Герасим, синең улың госпитальдә ята. Ничек уйлыйсың? Аңа һәм аны тәрбияләүчеләргә ашарга кирәкме? Синең улың рәхтә тамак эчендә утыра. Ул тамак груш агачында үсәмәллә. Бер сүз белән әйткәндә илгә икмәк кирәк. Дөрес кишмәде, дөрес.
Сәбәпсіз ішке шықмаған кішінің ишік алдына құяш нұры түшмесін. Виноград бұтағында бүк алмас дәрежеге жетіп, халі бітсін. Башқа кішіге тібәлген пуля оның жүрегіне барып кірсін. Нәрсеге обырлы қарсы кібі қарғы бұтыйлы? Міне сенің үшін. Сен ішітсін деп айтам мен бұларны. Мен бұлайда үгіз кібі кіштім тағы не керек? Қаян болып қышқарға да қошасың мәлі тағы? Қышқар шул. Әйтігіз әлі шуны. Атналар бойы біздің кәшелерімізді кім сауа? Діріз едемекі, діріз. Шул тұруда ясыйын. Ксенияның ақыруын биктіңлап тұрасым келмей, ансыз да әшілеммен. Ішке шықмаған кіші мында да келмеген. Шулай бұлғаш, неге деп бізді қорғай ол? Біздің де мына шуны білесіміз келе. Қая ол халық? Әмені кәжемді кім сауғаны көбірек қызықсындыра. Діріз, діріз. Тоқта, тауышланмағыз. Edemike Garbiladze, anlatıp fileli. Söz nindi kece turunda bana. Men o'zimniki turundaydim. Meniki turunday. Her kim o'z kajasi turundaydi. Birin, söz idemike kajasına biriler. Ayda çık idemike. Men bundan gana aytam. Ayda başla, ayda. Narsadan boshlarga da bilmayman endi. Kıyrığından başla edemike, kıyrığından. Tanışlaq. Söyle. Ko'rishlar. Kaja u sıyır tugul. Git andan. Akayam bildin sinana. Geç vardı. Ayt bu divanaga. Ya ol tilin tıyсын, ya men o'rnima o'tiram. Tanışlaq. Akırın bejan, akırın. Yarı, to'xtadim. Bilasizmi siz menim kajani? Onun bir mügüzü sınıp, art ayağına aksap yürüy. Ol kaja künge barı tek 2 litr süt biri. Aydın siz. Uyolmuşa şu garip kajarı savasın mı? Men sıdırgam ne onun ayağın? Ağların sütü barsınga bir şama. Tanışlaq. Tağın kimden kajaсын savalar? Meniki. İptaşlar. Men mında oturuşu sarğangan yüzler arasında mana ul kunga 6 litr keja sütü içmişi deb ko'rsatirlik kishi negadir topdimi? Olar bo'lsa kimsan? Janaba tinchlaning'iz. Kajalaringizni kim sovg'anini men hozir aytib beray. Hayya, hurmatga loyiq bir kishini ranjituvdan qo'rqmasam, aytar edim-da. Demiki? Getor. Seni nechik yaratuvini bek yaxshi bilasan. Lekin aytmay qolsam, sening inikashing tog'inda tuvanroqda garayishak bet. Aldıysan yatsız. Başı yo'g'ani. O'zi savada kishiga yapmoqchi bo'lar. To'xtar debdilar. Ne bilasan? Borasini siylay demiki. Bilmayda bilmayman. Tek bir taqir erta bilan so'yni ishratdim. Xatiyalarning bilan edim. Bizga sut kerak dedilar. Shundan so'ng narsa bo'ldi deysizmi? Keyin mening kajam bir tomchi siz qo'ydib kirdi. Yolg'on. Edemika, xasis, yolg'onchi. Kim aytdi senga xati bilan so'yni qo'raq deb? To'xta bijan. İptaşlar, kişirigiz meni ko'rishlar. Bunda borisina da men g'ayibli. Xatya bilan so'yni har kun sayin sut izlarga men jibaraydim. Ularni ko'rishlar bildi deb olib qaytalar edi. Mana shulaymi? Tugilmi ekanligini tekshirga mening boshimga da kelmadi. Sut bizga yaralı soldat uchun kerak edi. Bejambet osh ularga jetgan yaralı soldat topdi. Sizning sut anga kuch berdi. Hozir u sovug'ib kelar. Mening uchun g'afv edingiz. Meni ko'rishlar. Men mana sizga yaxshilik bilan qaytararman. Ey, xoritding sen meni sasoya. Barliq namusli kishi oldida yotqa qoldirding. Nega sen kelib menga shuning narsalar ekanini aytmading? Aytsam yo'q qahar so'qqan kajani sizga butunlayga bo'lib aytgan bo'lar edim. Ey yonsiz!
Meni adam qullig'ina qoldirdi. Tinchlik. Sasoy Mamamadze. Shiqta ishning nechik bo'lganini bayna so'ylab ber. Sening noshar ish ishlamasingni bilamiz. Kishvardi opay. Idimi kapa. Xati bilan men, anim bilan oldidan biz birgina tomchisini davuz qolmadik. Shulshaq tamoq tibime narsadir kelib tiqildi. Kishilar ishar bo'lib ko'rina boshladilar. Zol balqib ketdi. Onlari irib bir top bo'lib qina qoldi. Meni kimdir o'rnimga ayiltib o'tirdi. Quchoqladi. Jiyilish bitdi. Biz uramga chiqdik. Ovul ustida qorong'i tun qanot yaygan. Oy ko'rinmay. Yiroqda, bek yiroqda salqin nur sebib yulduzlar g'ina jimildilar edi. Biz yo'ldan ishov kelamiz. Bu yo'lni men 41-yilda da ko'rgan edim. U chaqda sening bo'ylab xalq toshqin og'ilgan edi. Sen ularni qo'yadir olib ketding-da, tinib qoldim. Hozir tinliqdan nidir eshittirga tilaganday, tiniq yoqtiliq ostida suzilib yotasan. Tira-yoqda har qayda tinliq hukm sura. Bu tinliq ovulim kishilarining oshiq yuzlarin, yilmayularin, kulularin o'zida yashirgan. Mening qishqirasim kela. Bu tinliqni qo'rqitirlik etib, ko'kdagi yulduzlar yoqtiroq yonarlik etib, oy bulutlar ostidan sekirib chiqarlik etib, tiginda frontga eshitilirlik etib, bar kishima qishqirasim kela. Mening ovulim kishilari sinatmaslar do'stlar. Biz sizga ishongan kibik, siz da bizga ishonig'iz. Siz gruzin dramaturgi Nadar Dumbadzening "Men quyoshni ko'ram" degan asari bo'yicha ishlangan radio postanovkaning birinchi ilishini tingladingiz. Uning ikkinchi ilishi efirdan bugun 13:10 yangrayacak. Qozon Sili. Xayrli kun, hurmatli radio tinglovchilar. 13:10. Siz Tatarston radiosining kunduzgi topshiriqlarini tinglaysiz. Adabiy dramatik programmamizni davom etamiz. Hozir biz sizning e'tiborga gruzin dramaturgi Nadar Dumbadzening "Men quyoshni ko'ram" degan asari bo'yicha ishlangan radio postanovkaning ikkinchi ilishini taqdim etamiz. Insenirovka avtori Dilus Ilgasov. Rollarni G'ileskar Kamal ismidagi Tatar davlat akademiya teatri artistlari boshqara. Sasoya, Flora Hamidova, Xatiya, Naila Garayeva, Bijan, Shavkat Bektemir, Keto, Gulsum Isangulova, Datiko, Dilus Ilgasov, Anatoliy, Irit Bahman, Livan, Raul Sharafi, Zosime, Abdullah Fathullin, Luka, Fatih Kulbarisov, Nadar, Asya G'aliyeva, Kishvar, Anvar G'ubaydullin, Asalo, G'usman Ahmadjan, Agverine, Asya Harisova, Edemika, Danya Nurli. Qolgan rollarda artistlar Masfuda Xayrulina, Robert Abulmanbatov, Rasim Salah, Shakir Harisov ham boshqalar. Radio tomosha magnitofon tasmasini 1970-yillar boshida yozib olingan. Bizning yaralining ismi Biktashab, Anatoliy. Familiyasi umuman podsholar familiyasi, Romanov. Shunga da qaramasdan, uni butun ovul Rus Sasoyi deb yurdi. Bari tik men, opam ham Xatig'ina uning ismi bilan ataymiz. Ozgina hal kiruga Anatoliy sizsizgina uramga chiqib yuri. Kuzatkali boshladi. U har narsa bilan qiziqsina, har narsaga g'ajablanaydi. U mendan qaysi oilada zoti qolmadi deb so'ray. Ham shu yurtga kirib, halindan kelgancha yordam etaydi. Bir kunni uramga yurga chiqqach, u meni to'xtatdi. Sasoya! Kelalimda. Narsa, Anatoliy? Kelalim. Bu kimning yurti? Ha, Lukay Pasxishviliniki. Ayningga qora silgilinib turar balkonda.
Нәрсе аңлата ул? Луканың улы фронтта һәлак булды. Анда нәрсә дип язылган? Вакытсыз һәлак булган Кукур өчен кан яшь кыябыз. Кара сөлге. Яфраклар коелып, Супса үзәнлегендә салкыннар төшкәч, елгаларда балыклар йоклыйлар. Зур таш араларындагы ярыкларга керәләр дә, бер-берсенә сыйнышып, март ташуларына кадәр йоклыйлар. Балыкларның бу гадәтләрен безнең авылдагы һәр малай белә. Шулай бер көнне без дүртәүләп, Хатия, Анатолий, Бижан һәм мин балыкка киттек. Мин шишенеп суга кереп китәм, һәм зур таш янында суда ятам. Бер кулым белән таштагы ярыкны томалап торам, икенчесен тишеккә тыгам. Бер нәрсә бармы? Сосоя! Кычкырма! Әйдә, тот инде. Тот. Сосоя! Караны җибәрә күрмә. Сосоя, мыяклашма әллә селитма. Мыяклаш! Караны, Сосоя, караны. Бигыннан тарт. Аннан соң кырсагын кашы. Шулай итсәң ул тынычланыр. Караны, Сосоя, син салкын тидерәк күрмә. Тизрәк чык инде. Караны, ничек күгәрнеп каткансың син. Чылырап киенергә иде. Тот әле, Бижан! Сосоя, күп бала, Күп, бик күп. Ничек уйлыйсың син? Безгә җитәрме? Онытма, дүрткә бүләсе. Теге юлны да алдадыгыз. Монысында да шулай эшли күрмәм. Менә, булды. Тот, Анатолий. Кара инде зур. Мә, Хатия. Нинди зур. Әйбәткә тот җибәрмә. Нәрсә ди ул сиңа? Хатия. Бижан. Хатия, син аның шул тикле тилмереп сулаганын күрсәм, үз өстеңә гөнаһ алмас идең. Тилмерәме мин? Эй, Хатия! Җибәргәндеңме әллә? Нәрсәгә шатланасың? Үзең бозы суда сәгатьләр буе торып карайым менә. Җитәр, Сосо. Монда балык җиткән инде. Әйдә, ут янына кил. Син нәрсә, Сосоя? Сосоя, караны. Син нәрсә? Тешләрең белән борчак ватасыңмы? Әй, тиле. Туңасыңмы? Туңам әлбәттә. Хатия, кадерлем, җиккәмнән тагын сөялә. Кулың шундый кайнар, рәхәт синең. Менә өстеңә кил. Әйбәт. Яхшы. Татулаштыгызмы? Аллага шөкер. Я, хәзер инде балыкны бул. Әйдә буй. Хәзер. Монысы Бижанга. Бижанга. Монысы Хатига. Хатига. Монысы миңа. Монысы Анатолийга. Аны Монысы Бижанга. Монысы Хатига. Монысы миңа. Монысы Анатолийга. Туктале, ничек Анатолийга? Туктале. Кемне алдыйсың син, малай? Ни булды, Бижан? Нишләп син рус Сосояга балык бирәсең? Ник бирмәскә? Менә шулай, Сосоя. Мине алдырга теләсәң дә, теләмәсәң дә, мин юләр түгел. Ярый. Бу кыз аерым семья ди. Мин дә. Бит синең рус Сосояң аерым яшәми? Яшәсә шуннан? Шуннанмы? Сезнең икегезгә бер генә өлеш тиеш. Менә шул. Алайса синеңчә бездә яшәгәч, ул ашамаска тиешме ни? Бир син аңа, бир, Сосо, бир. Уят түгелме сиңа, Бижан?
Vay, yat. Sen нәрсе Rusça so'yib? Men bit so'yarib qina. İsenmisiz? Salam, Ditiko brigadirga. Hey, nega deb isanlashmaysan sen menim bilan? İsenmi? Sen qizay. Men seni tanımadım, sen kim? Tegi tunda bek yaxshi tanigan edim. Bu rus kim? Bilmaysanmi ni? Bu Rusça so'yib. Bu şol rusmun endi. Нәрсе сасо? Балык тутарга ярамаймын да. Yo'q. Sening turida siraша. O'zi kimsan ol? O'zimi? Bir kimda. Narsa deyol? Sening kimligingni so'ray. Ayt. Menim kim bo'lumdaning ishi yo'q. Hukumatning yashirin zadaniyasini o'tab yuruvchi Ditiko deb ayt. Yo'qsa Rusning uni yolg'iz dezertir deb o'ylavi bor. Bejan. Baxtsiz maxluq. Qo'ynar qurg'ashini totiysin kelmasa, tilingni tiy. Demak, bu tigi rus qolgan, ketto qoldirgan. Bu shikirtkani obidi piri-ya? Narsa kerak senga? Ana bor, yo'lingda bo'l. Sasoy ilarina jiznasin o'zi jitaklab olib qaytgan deylar avulda. Yolg'on. Saso, kim bu? Ko'rmaysanmi kim ekanligin? Qaroq, dezertir, miskin xayrchi. Git bundan. Sizdan boshqa yashay olmam deb o'ylagan edingizmi? Men kerakmiyman. Aytirsinglar sizning menga bir keragingiz bor. Menga kishi etib qarag'iz. Yo'g'isa uylariga salom qilib durlar. To'xtali, qishqina jetsin. Senda yirtqich gibi gurmaningdan chiqarsin. Ochliq quvachaq seni. Ansa sening ishing tugul. Sibir buni. Ayt opanga. Ya rusni quvib chiqarsin. Ya men yangi yil oldindan bu qizni qadagan qilib shanchib o'tirishakman. Narsa deyol? Saso. Sening bilan opam turunda mig'irdi. Men ishlagan. Menda ne ish bor ani? Narsa taqildi u senga? Bo'yim gakka ayt. Yaxshi shaqda ishqinsin dey. Hey sen. Men sening bilan ketonagina tugul, havoda o'rtaq qashirga tilamayman. Hozir quloq bilan yo'q ko'z oldimdan. Qoldiru xotinni. U meniki. Eshitasanmi? Ул Anatoliy kitoni yaratam dey. Sen uni qoldirishga qo'sha. Yo'qsa o'tiram deb yonay. Birinchidan, men bu qobaranqi ko'rkadan qo'rqmayman. Ikkinchidan, kitobni bir kimdan da tortib olirga jinganim yo'q. Uchinchidan, men endi ko'pdan ketgan bo'lar edim. Tek eshitasanmi, Ditiko? U kitoban bilan bir-birimizni yaratamiz deb aytadi. Men bir qoyada ketmayman. Kitoban senga teng tugul. Sen miskin suqbay. O'zing o'shangni ko'tardik. Shulaymi? O'tirib, otam meni Ditiko, men seni aldadim. Aqldan sasdingmi alla? Ditiko, shirmiltongni. O'tiram. Anatoliy, qo'g'ilma. Shundoq da o'tiruvi mumkin onam. Sasoya, rus Sasoya. Munda kelishmasa. Ditiko, aqlingga kel. Meni yo'larga solishtirma. Qishqa tirildik biz u kishini. Urlangan sut ishirdik. Qisilma Beshan, gunohli etma meni, yo'qsa qizg'anib turmam. Shirmiltongni. Anatoliy, kenat ko'zi yarmas tezlik bilan qipshasidan tutib, miltiqni suvga qo'yirdi. Miltiq shu yer toshlari ustiga borib tushdi. Anatoliy miltiqqa urildi. Ammo Ditiko Anatoliyning qo'lina yopishib, uni kesak yerga yiqdi-da, ustiga minib otlanib, yuzini suqdi. Anatoliyaning ko'zini tikirdi. Ditiko yirtqich gibi ko'kirdi, ham tag'in uning yuzini suqdi. Anatoliyning burnidan qon ketdi. Ditiko qon ko'rib, qitiringan yirtqich shekilli shoshilib, pishog'ini so'rib chiqardi. Shu vaqt Beshan Ditikoning yelkasidan ilaktirdi-da, uni ortga tortib yiqdi. Ham ustiga yotib, ikki qo'llab buva boshladi. Ditiko ko'garindi, mang'ayina ter berib chiqdi. Beshan kenat og'ir-ing'irashib qo'ydi. Anatoliy bilan biz bosgan o'rnimizda qotib qoldik. Beshan g'ajabsinib og'zini ochdi. Uning ko'zlari zo'rayib qoldilar.
Үтердеңме сен мені? Не болды, Сасоя? Бержан. Ой, Не болды? бүтін ішім яна. Бержан. Ярдәм ит әле. Хати. Не болды, Сасоя? Не болды? Бержан. Үтерді мені тігіл қағар сұққан. Сасоя. Не болды? Сасоя. Кім үтерді? Бержан. Yılama Julerka. Yılama. Hazır gütem. Ауыртуы біраз жеңілейді енді. Менің арқада бұл. Сасоя, нәрсе дейді ол? Сасоя, мен ғайыплы. Барысы да менің арқада болды дейді. Нишләп сен ғайыплы болсын дей. Рус Сасоя. Баш кесәрләр құралны кіші өтірір үшін ертәлер олар. Пышағы болмаса, ол қорқақ мені жеңа алмайды. Қайғырма сен, тірілі алсам, барыбір ізләп табам мен аны. Қазіргі орманда аш шақал кебек қаңқырып тек ере берсін. Бержан, өлмә, Бержан. Нишлисің сен, қызықай. Сасоя, юат аны. Өзіңді Йылама. Ишмасам, құяшқа қарағыз. Хати. Көресің бе сен құяшны? Көрем, Бержан. Сасоя, сықпай кетті. Мұнда мен, Бержан. Көрмейсің міне? Көрмейм, Сасоя. Көрмейм. Бержан, өлмә, Бержан. Жаным минем. Қазір кішілерге не деп әйтем енді мен? Ишетәсіңме сен мені, Бержан? Ұят түгілме сеңа, Бержан? Қара әлі меңа. Қара. Қарайым, Сасоя. Қарайым. Сасоя, қорықма. Қарайым. Құяш. Қарағыз. Құяшқа қарағыз. Хати. Көресің бе сен құяшны? Көрем, Бержан, көрем. Яқшы, Хати. Көресің бе? Исән, Бержан. Мен бұл, Сасоя. Міне, сенің янға келдім әлі, Бержан. Бір нәрсе турында да сұрамын мен сенен. Шынки білем. Сұрасам да сен әйбәт деп жауап берешексің. Сеңа бит бір ниде керекми. Сен бір ниде сұрамайсың. Міне, Бержан, 43-ші елның 1-ші күні де келіп жетті. Қар көп, Бержан, қар билден. Әне Анатолий әйтә, қар көп, уңыш мул булачак дей.
Без Анатолий белән Бежанның кабрын чистарттык та, кар йыра-йыра авылга таба юл тоттык. Арып ашыгып авылга килеп кердек. Лука и Пасхишвилилар йорты турысында Анатолий кичкенә капка янында тукталды. Керәбезме? Нигә? Сөйләшәсе сүз бар. Кем бар анда? Без бу, Лукай абый, исәнме? Сасоя! Әйдәгез, әйдә, өйгә рәхим итегез. Сасо белән рус Сасоя. Кая менә ул русым? Башта карны көрәп төшерәбез, аннары керербез. Нигә юкка борчыласыз, балалар, балалар? Худа шатлык һәм сөенеч китәсе инде сезгә. Мин дә яшим дип йөрим инде. Шул каһар төшкере түбәгә дә менә алмыйм бит. Анасы! Бер сәгатьтән без ишәүләп, Анатолий, мин һәм Лука абзый камин алдындагы тәбәнәк өстәл артында утыра идек инде. Мин инде, кадерлеләрем, начар тамада. Син беләсең бит, Сасоя. Минем кукурым, өемнең тамадасы да, таянычы да, терәге дә иде. Хәзер нишлим? Күзләрем дә сукрайды. Тормышым да, гаиләм дә җимерелде. Үзем дә инде хәзер ярты гына кеше. Ләкин әле сезгә рәхмәтемне укый алам. Исәнлеккә. Хәзер тосны кукурым өчен күтәрәбез. Улым, балакаем минем. Гаиләмне җимергән шешен таң атмасын. Аның күзләре көн яктылыгын күрмәсен. Хатыны гомер буе кара киемен салмасын. Эш, Анатолий, кукур истәлегенә. Аның өчен эчмим мин. Лукай абый, мөгаен ул башка эше алмыйдыр. Ничек инде эчә алмыйм? Бик әйбәтчәм. Исерде ул, Лукай абый. Ярый. Исәнлеккә булсын. Юк. Кем мин? Утыр, Анатолий, утыр. Кем мин, Сасо? Кем? Син? Анатолий. Син табып алган вакытта кем идем? Ул чакта да Анатолий идең. Үлидем мин ул чакта. Үлидем. Хәзер дә кайдадыр еракта минем җиназам өчен ишәләр. Теләмим мин мәйт булырга. Чөнки мин исән. Һәм безнең кебек исәннәрнең берсе дә үзен мәйткә исәплисе килми. Исән бит мин, Лукавый. Исән, саулым, исән. Алла озын гомер бирсен сиңа. Әнием белән әтием өчен үлә. Шулаймы? Әнием минем өчен хәзер кайгыдан кан яшь түгә. Шатланырлык нәрсә булмагач. Бит мин исән. Нигә кан яшь түгәргә? Үлем турындагы язу бер кәгазь кисәге генә бит ул. Ул кәгазьне кеше кулы яза. Ул кәгазьне кеше кулы йыртып ыргыта. Кешене кәгазь үтерми, кешене пуля үтерә. Кая ул? Улыңны үтергән пуля. Бәлки синең улың да минем кебек үк кайдадыр югалып калгандыр. Я әйт, мөмкин эшме бу, юкмы? Яратмыйсың син үзеңнең улыңны, яратмыйсың. Утыр, Анатолий. Лукавый, тор да балкондагы теге кара чүпрәкне алып ташла. Нәрсә? Акылдан шашкан мәллә. Алып ташла. Ниндидер кәгазь кисәге алдың да, малаеңны күмеп тә куйдыңмы? Бик тиз күмгәнсең син аны. Нәрсә дип язылган анда? Малаең үлгән дипме? Мин сиңа аның исәнлеге турында 100 кәгазь бирә алам. Акылдан шаштыра мине бу бәндә. Аның исәнлеге турында 100 кәгазь бирә алам. Ят түгелме син картлашка? Кәгазьгә ышанасың, миңа юк. Алып ташла ул матәм чүпрәген. Нишләргә инде миңа, Сасой улым? Дөрес әйтә ул. Ал, Лукавый. Хурлык минем чал башыма. Кукуры кайтканда аны матәм белән каршы алу хурлык булыр, Лукай абый. Арудан, идәге җылыдан, винадан минем башым әйләнеп китте. Лука абыйның урыннан торып ишеккә таба киткәнен, икенче бүлмәдән Варвара түтинең чыгуын, минем яныма утыруын хәтерлим. Мин елмайдым
һәм аның җыерчыклы битеннән үптем. Берникадәр вакыттан соң бүлмәгә Лукавый керде. Ул кулына бөгәрләнгән кара чүпрәк тоткан иде. Камин янына килеп чүгәләде дә, азрак уйланып торганнан соң, бер тәвәккәллек белән чүпрәкне утка ыргытты. Бүлмә шундук караңгыланып китте. 1-2 секунд үтте. Кинәт кызыл ялкыннар кара чүпрәкне ялмап алдылар. Ул якты булып, дөрләп яна башлады. Һәм мин ут яктысында Анатолийның елмаюын, Варвара түтинең саргайган йөзе буйлап тәгәрәгән күз яшьләрен, карт Лукайның ябык кара куллары калтырануын күрдем. Без өйгә төн урталарында гына кайтып кердек. Мин шайкала апам янына килдем. Туп-туры идәнгә утырдым һәм борыным белән аның йөзенә төртелдем. Кайда эштегез бу кадәр? Балакай. Исерек мин, апа. Исерек. Кайда булдыгыз? Анатолийда исерек, апам. Biz жиңдек. Нәрсә? Әйгәй, апам, җиңдек. Нәрсә сөйлисез сез? Үлемне жиңдек. Мин йоклап китәм. Һәм төшемдә безнең сугышка киткән абыйларны, әтиләрне күрәм. Алар алга баралар, дошманны куып баралар, нык адымнар белән алга баралар. Һәм кинәт уянып китәм. Анатолийның тавышын ишетәм. Мария минем. Гафу итәсеңме син мине, Мария? Мин сине таптым бит, Мария. Мен Китаван исемле. Алдама, син бит Мария, әйт, Мария бит син. Мария булмагач нишләпсең син шундый әйбәт, матур, ягымлы? Китаван? Мария. Апам, Сәсәй? Йокла. апам, йокым килми минем. Йокла, Сәсәй. Апам, кем ул? Мария. Белмим үзгәнем. Хатыныдыр бәлки. Югалганмыни ул? Бәлки шулайдыр. Ул аны табармысың? Мин каян белим инде аны, балакай? Ул бит табам диде. Бәлки табар да, Сәсәй. Апам, Анатолий китәр микән? Китәр, Сәсәй. Һичшиксез китәр. Эй, сукмак! Зур юлга кушылып, суксаның кымлы ярыннан сузыла-сузыла, кая юл тотасың син? Минем авылымны кая алып барасың? Мин сине 41-нче елда гызыглы кешеләр белән тулы чакта күрдем. Кая алып киттең син аларны юл? Синең дә ахыр чигең бардыр. Син дә кире әйләнеп кайтырга тиештирсең бит. Алай булгач, кайтар син аларны. Алып киткән кешеләреңне кире кайтар, юкаем.
Мине дә бер заман әллә ниткән чит ят җирләргә алып китәрсең син. Әмма мин монда әйләнеп кайтачакмын. Кайчанда булса, үзең үк кире алып кайтырсың син мине. Минем турыда башка берәүнең нинди дә булса хәбәр алып кайтуын теләмим. Мин үзем әйләнеп кайтачакмын. Һәм кешеләр, мин Сасоя, мин әйләнеп кайттым диячәкмен. Син алып киткән һәр кешенең кире кайтуын телим. Үз аяклары белән кайтамы, култык таяклары беләнме, барыбер. Тик кайтсын гына. Кайтсын да. Бу мин, Цуцының ире Божико. Бу мин, Кукура, Лукайның улы дисен. Ишетәсеңме син мине, юл? Теге чакта, 41-нче елда, дәһшәтле көндә алып киткән, бездән тартып алган кешеләрне, ул көннәрдә алып киткән бар нәрсәне кайтар. Вакыт җитте. Инде 44-нче ел узып бара. Ишетәсеңме? 44-нче ел. Язын Сурыбит тауларында кар эрегәч, супса кытырына башлый. Ул ярларыннан чыга, өстендәге киемнәрен йылыккалаучы диванадай, күбекле авыр дулкыннары белән ыргылып, юлында очраган бар нәрсәне җимерә. Кешеме ул, җанвармы яки бүрәнәме, барысы да кытырынган елга корбанына үрелә. Әкренләп супса тынычлана. Аның сулы чистара, үз юлына төшә. Яр буенда кешеләргә һәм җиргә китергән явызлыкларын капларга теләгәндәй, хисапсыз йомышка һәм уңдырышлы ләм калдыра. Көннәрнең берендә без Надар Тубалбаш, Тамас һәм мин супса ярына балык тотарга төштек. Булганчык су мыеклачларны алып килеп ятмәгә куып кертә. Балык тоткынлыкта бәргәләнә, ярдәм сорый. Каясын ул ярдәм дигәнең? Без йомшак лайлалы балыкның саңакларыннан тотып, яр өстенә атып бәрәбез. Карале, Сасоя. Хатияң килгән. Хатия? Хатия! Ни кирәк сиңа? Нигә килдең? Хатия! Ни кирәк аңа? Мин дә ишетмим. Яр буена чык та сора. Ни бар, Хатия? Сасоя! Минем кисем белән балык тотасым килә, Сасоя! Ярамый, Хатия! Супсаның кытырган чагы! Ишетәсеңме ничек үкерә? Минем дә балык тотасым килә! Ул кадәр ясыз булмагыз! Алыңыз инде мине дә! Нәрсә кирәк аңа? Балык тотмакчы була. Әйдә, Хатия! Аллаһка кышын кыланма. Курыкма. Шатлыгыңны елгада батырма. Рәхмәт, Бүген. Я?
Менә бит. Хур булдык. Мыйклаш, Сасоевдан! Хәзер! Менә булды. Бәхетең, Хатия. Ой, саусың, Сасоя. Хатия, төшеп китмәсен. Юк, durma Sasоя. Nana, kulağım kire. Хатия, монда кил. Мин Хатияга таба ташландым. Кисәк нәрсәнеңдер бик каты китереп бәрүен тойдым. Нидер колак тындыргыч итеп шытырдады, һәм мин һавага очтым. Күз алдымда яр буе, кулларын сузып нидер кычкыра палаткадан атылып чыгучы малайлар күренеп калды. Аннары мин ниндидер караңгы, юеш һәм кытышкыч салкын чыкырга килеп төштем. Мин күзләремне ачам, берни күрмим һәм су йотам. Һава кирәк. Хәзер суламасам мин үләчәм. Минем үпкәләрем шартлаячак. Һәм мин кинәт тирән итеп сулыш алам. Гаҗәп хәл. Су юк. Күзләремне ачам. Малайларның куркынган йөзләрен күрәм. Алар кычкыра каядыр йөгерделәр. Хатия! Хатия! Дигән тавышлар ишетелә. Малайлар янына ничек барып җиткәнемне белмим. Тик мине надарның һәм бар халыкның яр буенда тотып туруларын, кычкыруымны, ышкынырга тырышуымны, Супсаның Хатияны алып китүен һәм берәүнең дә туп-туры үлем авызына сикерергә батырчылык итмәвен генә хәтерлим. Кинәт теге яктан кемдер үкереп торган елгага ташланды. Шишен мин итми, киемле килеш кытырынган булганчык дулкыннар арасына сикерде. Колач җәеп гизә. Ниһаять ул аны эләктереп алды да аркасына салды. Ярга чыккач, Хатияны җиргә яткырды һәм колагын аның күкрәгенә куйды. Хатия! Хатия! Хатия, исәнме? Исән. Хатия. Хатия! Сасоя. Хатия! Әйдәгез. Хатия! Йөри аласыңмы? Йөри аласыңмы? Кешеләр. Йөри аласыңмы, Хатия? Әйдәгез. Кешеләр. Хәзер миңа ни эшләргә? Сасоя. Белмим, Датико. Син дә белмисең, егеткәй. Хәзер кая барырга инде миңа? Сасоя! Мин Датикога кая барырга икәнлеген белмидем. Шуңа күрә аңа берни дип тә җавап бирә алмадым. Датико кисәк кулын селтәп борылып китеп барды. Ул аяк астына карап тузанлы ташлы юлга авыр һәм салмак басып атлый иде. Юл чатында ул икеләнеп тукталды. Сул якка урманга таба сукмак аерылып китә. Датико бераз басып торды да турга китте. Кая барасын мөгаен ул үзе дә белмәгәндер. Супса кытырынып көнбатышка таба бүрәнәләр, ботак-сатаклар ауган агачларны агыза. Еракта, Датико күздән югалган якта, зур кызыл кояш әкрен генә офыкка төшеп бара иде. Исәнме, Бежан? Мин бу, Сасоя. Син инде миңа үпкәләгәнсеңдер. Күптән килгәнем юк шул. Карале, абага. Әмнә монысы Хатия утырткан гел җимеш агачы. Ул инде шәшәк атып, шәшәкләрен кыярга дәлгергән. Бу вакыт эчендә ниләр генә булмады. Нәрсәдән башларга да белмим инде. Беренчедән, сугыш бетте, Бежан. Аңлыйсыңмы? Сугыш бетте.
Безнең авылны танырлык та түгел хәзер. Күпме кеше кайтты. Герасим абыйның улы кайтты. Нинаның улы, Минаның ире Евгений да кайтты. Надарның, Отиның әтиләре кайттылар. Отиның әтисе аяксыз килеш кайтты кайтуын. Тик анысына инде хәзер кем игътибар итеп торасың? Лукай үзенең кукурасын көтеп ала алмады. Кукура әйләнеп кайтмады. Бик күп кешеләр әйләнеп кайтмады. Тагын нәрсәләр булдымы? Ашыктырма, Бижан. Безнең тагын да зуррак шатлыгыбыз бар. Беләм, моңа син дә шатланырсың. Хатия әтисе белән Батумига врачка китте. Аңанда операция ясаячаклар. Һәм Хатия күрә башлаячак. Аннары син бит Хатияны ничек яратканымны беләсең, Бижан. Шундый туй ясаячакмын. Бөтен авылны чакырачакмын. Әгәр дә Хатига операциянең ярдәме тимәсә, барыбер өйләнәм Хатига, Бижан. Ул минем хатыным булачак. Чөнки Хати миннән башка яши алмый. Мин дә Хатидан башка яши алмыйм. Мин яратам Хатины. Тик күрә башласа, мине шатмас дип кенә куркам. Юк, минем Хатига ошамавым мөмкин түгел. Ул бит мине булай да күрә. Үзе шулай ди. Минем апам да кемнедер ярата. Хат ташучы Котидан көн сайын миңа хат юкмы дип сорый. Без синең белән беләбез аның кемне көткәнен. Тик ул бер кайчан да әйләнеп кайтмаячак. Кызганам мин аны, Бижан. Мондый мәсьәләдә берәү дә ярдәм итә алмый. Мин инде зур үстем, Бижан. Быел мәктәпне тамамладым. Институтка керәчәкмен. Врач булачакмын. Әгәр дә хәзергесе уңышлы чыкмаса, Хатига операцияны мин үз кулларым белән ясармын. Син нәрсә? Бераз җиңеләдеңме әллә? Кем белән сөйләшәсең? Исәнме, Герасим абый? Исәнме? Син монда ни эшлисең? Берни дә эшләмим. Булай гына йөрергә чыккан идем. Почтага бар. Бессарион белән Хатия кайттылар. Соң, ничек? Бар, йөгер, каршы ал үзләрен. Хатия. 50-га кадәр санасам, Хатия күрә башлаган була. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Хатия. Сосо. Хатия. Бессарион абый. Я. Нәрсә, Бессарион абый? Хатия. Икенче язга килегез. Быел ярамайды. Яхда. Нәрсә дип соң мин 50-га кадәр санамадым. Нәрсә сөйлисең син, Сосо? Я. Ничек яшисең, Сосоя? Бер дә курыкма, Хатия. Киләсе елга вәгъдә иткән бит. Я, Сосоя, киләсе елга. Курыкма, Хатия. Курыкмыйм мин, Сосо. Ул давалый алмаса, үзем давалармын. Врач булырмын да, операцияны үзем ясармын. Беләм, Сосоя. Ясый алмасам ни булган? Син бит мине күрәсең. Әйе. Сине күрәм мин, Сосо. Хатия, соң тагын ни кирәк инде сиңа? Берни дә кирәкми.
быргалана кая таба йөгерәсең син юл? Минем авылымны кая алып барасың? Хәтереңдәме? Теге кытышкыч көнне син бездән барысын да тартып алдың. Аннары булдыра алган кадәрен кире кайтардың. Моның өчен зур рәхмәт сиңа юл. Хәзер инде безнең вакыт сукты. Син Хати белән мине үз күкрәгеңдә алып барырсың. Әмма син авылга безнең турыда эш пишмаклы һәм пишатлы хатларга салынган хәбәрләр алып килмәссең. Без монда үзебез әйләнеп кайтырбыз. Без килербез. Йөзебез белән алтынсыман көн чыгышка борылырбыз. Һәм Суреби таулар артыннан кояш күтәрелгәч, Хатия бар кешегә мин сезне күрәм дип кычкырыр. Хатия дим. Нәрсә, Сасая? Хатия! Син кояшны күрәсеңме, Хатия? Әйе, Сасая! Мин кояшны күрәм! Сез грузин драматургы Надар Думбадзеның «Мин кояшны күрәм» дигән әсәре буенча эшләнгән радиопостановка тыңладыгыз. Инсценировка авторы Дилюс Ильясов. Рольләрне Алиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкарды. Сасоя Флора Хамитова, Хатия Наиля Гәрәева, Бижан Шаукат Биктимер, Кето Гөлсем Исангулова, Датико Дилюс Ильясов, Анатолий Ирек Бахман, Ливан Рауль Шарафи, Зосиме Габдулла Фатхуллин, Лука Фатых Кульбарисов, Надар Асия Галиева, Кишвар Әнвар Габайдуллин, Асало Госман Ахмаджан, Акверине Асия Харисова, Эдемика Дания Нурлы. Калган рольләрдә артистлар Мәсгүдә Хайруллина, Роберт Әбүлмәмбәтов, Расим Салах, Шакир Харисов һәм башкалар. Радио тамаша магнитофон тасмасына 1970 еллар башында язып алынган. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.